Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм сезнең белән мин Эльвира Гарипова. Бүген без үз-үзеңне камилләштерергә ярдәм итүче китаплар, төрле марафоннар, тренинглар, аларның файдасы, зыяны турында сөйләшәбез. Кунакларым Дубайдан Әлфия Бәдретдинова. Мондый китапларны бик күп укыган, кайбер марафоннарда катнашып караган кеше, блогер һәм бу өлкәдә шактый гына тәҗрибәсе бар. Сәлам, Әлфия. Сәлем барысына да. Икенче кунагым Белем.ру IT ширкәте һәм Татнетны үстерү фонды директоры Раил Гатауллин. Ул шулай ук үзе дә марафоннар оештыра. Мәсәлән, әдәби марафон быел 11-нче мәртәбә узды. Күптән түгел Сәламәт иртә марафоны тәмамлады. Ул инде 4-нче тапкыр уздырыла. Шуннан башларбыз бу сөйләшүне. Хәерле көн, Раил әфәнде. Хәерле көннәр, дуслар. Сәлам. Белә сөйләп китегез әле. 11-нче тапкыр узды быел әдәби марафон. Ул бик аңа ихтыяҗ бармы? Ул шундый популяр булдымы? Кирәк булып чыктымы бу әдәби марафон? Күпме кеше катнаштанда? Әлбәттә кирәк. Без никадәр китапны күбрәк укыйбыз, безнең шул кадәр тел байлыгы арта, без шул кадәр күбрәк танышабыз. Менә әдәби марафонда безнең иң кичкенә катнашучылар 5 яшьтән алып 80 яшькә кадәр диярлек. Без инде кичкенә балаларга китапны эштән генә түгел, шулай сөйләп укырга тәкъдим итәбез. Аларның инде сөйләм теле яхшырсын өчен. Инде 5-6 гаиләдән, әти-әниләрдән рәхмәт килде хәтта. Безнең балалар өйдә татар телендә сөйләшә башладылар дип. Иң беренче марафонда ул безнең моны 3 ел элек башланган иде, көскенә. Бер 30 кына кеше катнашкан булса, хәзер 1600-гә якын кеше гариза бирде. Шуның 1400-гә якыны әлеге марафонда финалга барып җитте. Нинди китаплар укыйлар? Бу әдәби китаплар гына уку шарты куелган монда. Әдәби китаплар. Без инде тәкъдим итәбез классикларны. Шуңа күрә безнең классикларны уку күп. Һәм хәзерге заман язучылары, шагыйрьләрен дә шактый күп укыйлар. Татар марафоннары шундый әдәбирәк, сәнгатирәк кебек һәм гомумән мин бик белмим дә чынлыкта татар даирәсендә башка марафоннар менә шул сезнең марафоннан тыш. Урыс телендә ниндидер ябыгу, анда теләкне тормышка ашыру, анда башка әйберләр күбрәк кебек. Менә бу Сәламәт иртә марафонын нишен башладыгыз һәм моңа нәрсә этәргеч бирде? Хәзер бик популяр теге магия утыра дигән китап, мәсәлән, аны Әлфиядә укыды ахыры. Мин дә укыдым аны, аудио форматта укыдым, тыңладым. Бу барысы да ничек башланды? Иң беренче минем үзем өчен ясалган марафон иде. 90 көндә миллионер буламын дигән. Чөнки бик нык аякка басасы килгән чак иде. Бик күп заказлар алдым, анда шактый акча эшләдем, тырыштым, үлә бетә дигәндәй көн-төн. Чөнки аны эшләргә кирәк, кайберләрен анда сыйфаты да бераз начаррак булды инде 2-3 проектның. Әмма ләкин без аларны инде хәят итеп, күбесен яңа яхшыртып ясап чыктык. Шул вакытта аңладым, эшне башкарып чыгу өчен энергия кирәк, көч кирәк, сәламәтлек кирәк. Һәм бик күп тренерлар тәкъдим итәләр иртә белән торырга, гимнастика ясарга, йөгереп кайтырга. Аны Радислав Гамзапас әйтте, анда ул Трейси да һәм башка шундый бизнес тренерларның бөтен чыгышларында бар. Һәм инде мин бер көнне алдым да, кроссовки сатып алдым да, иртәгәдән мин йөгерергә чыгам. Кем минем белән дип шундый просто урнаштырдым. Мин анда марафон оештырырга дигән бернинди планда юк иде. Һәм кем тели менә Сәламәт иртә хэштегы белән урнаштырыгыз. Мин сезне күрермен дип. Һәм безнең 15-кә якын кеше җыелды. Бик шундый күңелле генә компания булды. Әлфия, сезнең менә бу магия утыра китабы нинди тәэсирләр калдырды? Мин аны укый башладым. Аннары ничектер бахырына кадәр барып җитмәдем. Бу теге барыбер без белгән әйберләр бит инде. Безгә әти-әниләр, әби-бабайлар гомергә әйтеп килгән, иртә тору, әтәчләр белән тору, таң белән башлау белән тору һәм бөтен эшне эшләп бетерү. Яки мәсәлән, авылга кайтасың, әбиләрең инде син торуңа кыймак пешереп куйган була. Ягъни бу татарның һәм авыл кешеләренең гомумән яшәү рәвеше бит инде шушы. Дидем дә мин аны ярым әйтәм. Мин моны булай да беләм, ләкин кулланмыйм. Бер яктан ул шулай тоела инде, әлбәттә, менә
ул нинди дә булса, коучларның китапларын укый башласаң, мин моны әллә кайчаннан бирле беләм инде дип уйлыйсың, ләкин син аны тормышта куйламыйсың. Менә шундый китапларны укыган саен син алардан ниндидер мисаллар табасың, ниндидер мотивация табасың. Һәм әйтәләр бит, һәрбер китап, һәрбер кеше сиңа бу тормышта үзенең кирәк вакытында килә дип. Иртәгә килгәндә Раиля әйтеп киткән Брайан Трейсиларның китапларын барысында укыганы бар. Бу Health Элрод, аның да китабын укыганы бар. Шулай ук тагын Робин Шарманың The 5 AM Club дигән китабы бар. Ул Робин Шарма буенча гомумән ул сәгать иртәнге 5-тә уянырга куша, аны укыганыгыз булса. Шуны әйтәсем килә, ләкин иртә туру бер яктан ниндишектер привычкага кертеп иртә тора башларга мөмкин, ләкин бит иң мөһиме син иртә турып нәрсә эшлисең. Мәсәлән, ул Робин Шармада да бар, син сәгать 5-тә торасың һәм син анда ничектер монда тагын 10 минут ятып торам әле, монда барып телевизор карыйм әле дип шулай итеп син иртәнге иң кыйммәтле, иң эффектив вакытыңны бушка уздыруу да ихтимал. Шуңа күрә монда бит әле син ул вакыттан нәрсә эшләргә тиешмен әле дип тә уйланырга тиешсең. Шунысы мөһим. Менә мөселманнарга ничек икән ул менә намаз укучы мөселманнар. Сәгать 2-дә уяналар, мәсәлән, әлеге вакытта намазларын, иртәнге намазларын укыйлар, аннары тагын 5-тә уяналар. Әлфиясенә Дубайда яшәүче буларак, шундый мөселман илендә яшәүче буларак, син менә мондый үзенчәлекләргә игътибар иткәнең юкмы? Бу бик индивидуаль дип әйтер идем, чөнки һәрбер кешенең бар анда кемнеңдер эшләре. Мәсәлән, алар сәгать 5-тә уянып, һәм алар инде сәгать 2-дә эшләрен эшләп бетерәләр. Һәрбер кешенең индивидуаль. Ләкин мин үземнән чыгып әйтәләм, мәсәлән, мин иртәнге сәгать 7-дә безнең үй янында шундый парк бар, мин анда чыгам икән, мин һәр көнне анда ничә кеше белән танышам. Без инде шулай иртән күрешеп, бер-беребез белән танышып беттек. Башта исемләшүдән башланган иде, аннары соң инде хәл сорашып, исемнәрне белешеп, кайда эшләүне белешеп. Иртән торган кеше тора. Мәсәлән, безнең паркта бар кемдер прогулкага чыга, кемдер велосипедта йөри. Безнең монда Европадан яшәүче кешеләр күп, кемнәрдер этләре белән йөри, кемнәрдер балалары белән чыга. Шунысы бар тагын чит илдә яшәгәч, һәм аеруча монда бит инде бездә гел-җәй генә ниндидер кыш фасылы юк, көз фасылы юк. Вакыт узганы сизелми. Әлбәттә, теге ел буена җәй булгачтан ул чынлап та вакыт үткәне дә сизелми. Теге ул Россиядә яшәгәндә, менә кыш җитсен, менә җәй җитсен, йөгерә башлыйм, менә кыш җитсен, чаңгыга басам дигән шундый уйларың бар. Монда бөтен нәрсә дә сизелми. Монда ярар, ялларда моны эшләрмен дип шулай әйтәсең, монда уже ярты ел узып киткән. Шуңа күрә теге вакытыңны табып, ничектер балансны табып, әлбәттә бу беренче чиратта мотивациядан тора. Иртән тору ул кешедә ниндидер мотивация булырга тиеш. Мәсәлән, була бит шундый кешеләр, кемдер депрессиягә бирелеп китә, менә иртән торасы килми. Кемдер киресенчә иртән тора башлый, уның ниндидер шундый күзләре яна, аның нәрсәдер бу дөньяга исбат итәсе килә. Менә шундый энергияны тотып алып, хыялларны тормышка ашыра башларга кирәк. Ничек тотып алырга кирәк соң? Ул мотивацияны каян алырга кирәк? Иртән тору мотивациясын. Төрле кешенең төрлечә. Дөресен әйткәндә, мин бу иртәнге турында китапларны мин барысында укыдым. Миңа мотивация каян килде дип әйткәндә, сез гомумән шаккатырсыз, бу гомумән ниндидер шундый коучларның китабы түгел. Инстаграмда бәлки күргәнегез бардыр, Наталья Зубарева дигән блогер, ул инде медицина өлкәсендә, ул үзе доктор, үзе табиб. Аның Вальс гормонов дигән китабы бар. Һәм ничектер шул гормоннар турында күбрәк укый. Мин гел элек йокысызлык белән мин күп интегәдер, мин теге төн җитсә, мин төнге сәгать 3-тә дә ятам, да 7-дә торам, шулай итеп шундый режим шундый аңлашылмый иде. Һәм Вальс гормонов китабын укыгач та мин үземә бер нәрсә истә калдырдым. Сәгать 11-дән соңрак йокларга ятасың икән, кортизол, гормон стрессы ул синдә арта. Иртән сәгать 7-дән соң торасың икән, кортизол шулай ук синең организмда арта. Шуңа күрә минем өчен 11 белән 6 арасы ул гомумән мин йокларга тиешмен. Всё, минем сәламәтлегем минем өчен мөһим. Минем сәламәт буласым килә, минем сәламәт балалар табасым килә, минем янәшәмдә сәламәт кешеләрне булуын телим дип, шулай итеп миңа шундый сәламәтлек ягыннан ничектер мотивацияны мин шул яктан күбрәк таптым. Менә бит була кешеләр шундый теге тургай дип әйтәләр инде, ябалак дип әйтәләр, әйме. Кемнеңдер кичкене әле икенче сулышы ачыла, яза башлый, эшли башлый. Кемдер ашарга пешереп куя кичкене. Андый ябалак кешеләр
үзләрен үзгәртергә тиешме һәм бу аларга ничек тәэсир итә икән? Раил әфәнде, сез дә кушыла аласыз. Тиешме, юкмы дип әйтеп булмый. Бу бөтен нәрсә кешенең үзенең уйлавыннан тора. В принципе, андай жабырныклар, тургайлар, ябалаклар андай кешеләр юк. Бу кеше үзенә шулай дип әйткән, мин ябалак, мин тургай дип. Әмма дә ләкин иң беренче чиратта мотивация булсын өчен бик зур максат кирәк. Мәсәлән, мин үземнән максат итеп куйдым, татар милләтен ныклы кичә шундый зур милләткә әйләндерү дигән. Бит, бу аның глобаль күрсәткече юк. Әмма дә ләкин безнең проектлар һәрберсе аның белемле итү, укымышлы итү, сәламәт итү, ныклы рухлы итү, менә һәр яктан әгәр дә милләт шундый сәламәт була икән, аның гәүдәсе генә түгел, акылы да сәламәт була икән, ул вакытта бу милләт яши. Әгәр дә бу милләтнең рухы көчсез икән, сәламәтлеге юк икән, эшә тарта һәм бөтен нинди шундый начар сыйфатлар бар икән, бу милләтнең киләчәге булмаска мөмкин. Шуңа күрә иң беренче чиратта менә бездә әйтәләр бит инде, мәзәкләр дә бар анда татарлар турында, бер-берсенә көнчелек турында һәм башка. Менә бу сыйфатларны әкренләп бетерәсе килә. Әгәр дә кеше күбрәк аңлы, файдалы китапларны укый икән, шушны түгел, интернетта утырмый, Инстаграмда утырмый, үзен камилләштерә, ул вакытта инде беренчедән бу кешеләр үзләре нинди дә булса яңа проектның авторы, чыганагы булып торалар. Ниндидер уңышларга ирешә башлыйлар, нәрсәдер ясыйлар, нәрсәдер иҗат итәләр. Менә безнең әдәби марафонда катнашкан язучылар әллә ни язмыйлар иде. Хәзер елына 2-3 китап чыгара башладылар. Чынлапмы? Син апа Галимуллина, Гүзәл Галямова, менә таныш булсагыз, Айгөл Әхмәтгалиева, алар бөтен безнең әдәби марафонда катнашкан кешеләр. Аларның һәм иртә белән торган чагында менә Әлфия дөрес әйтте, аны бит ничек үткәрәсең? Менә без тәкъдим итәбез. Иртәгә буласы көнне, иртәгә мин мәсәлән үземнән чыгып әйтәм, иртәгә минем шундый эшләр бар. Язып куям, кич белән йоклыйм, иртә белән торам, йөгереп керәм. Йөгергәндә һәм иртә белән торганда күз алдына килә, так, моның билгеле приоритетларын, өстенлекләрен. Һәм әгәр дә 7-дә, 8-дә торсаң, ул эшләрне син кичкә кадәр эшлисең. Әгәр иртә белән 5-тә торып, 6-да торып, йөгереп кайтасың, гимнастика ясасың, энергияны туплыйсың икән, кайчагында бу эшләрне төшкә кадәр инде эшләп бетерәсең, төштән соң инде эшләр калмый. Шундый эшләр дә була. Шуңа күрә иртә белән кичтән планлаштырылган эшләрне тәртипкә салып чыгарга кирәк. Өстенлекләре буенча һәм бөтен бер авыр эшне бер җиргә иеп, җиңелләрен икенчегә калдырырга түгел. Менә иң беренче иртә белән тәкъдим итәләр иң авыр эшне эшләп алырга. Мәсәлән, авыр предметлар, авыр фәннәр мәктәптә алар иртән якта булалар, ахырда физкультура кала, тагын башкасы, әдәбиятлар, китап укып утыру. Башта баканы ашарга. Баканы иртән ашарга, име? Әмма дә ләкин менә булар аралашып баларга тиеш. Кешенең мотивациясе арта, әгәр дә ул әз-әзләп җиңә барса, ниндидер уңышларга, әгәр дә зур проект икән, аны кичкенә өлешләргә бүләргә, аның бер өлешен эшләдең, яисә кичкенәрәк эшне эшләдең, синдә яңадан энергия артты, дулкын артты, син үзеңдә яңа көч тойдың, һәм инде син үзеңнең энергияны ныгыта торып, зуррак эшләрне эшләрлектә энергия туплай аласың үзеңдә. Менә сез әйттегез, 90 көн эчендә миллионер булу проекты башладым дип, әйме? Ничек булды ул? Буны 3 ел иде. 3 ел элек иде. Уңышлы булдымы ул? Нәрсә иде ул анда? Нәрсәләр бар иде? Хәзер әйтмим инде, бер дәүләт компаниясе мине ярты миллион нәрсә минуска җибәрде дә яхшы иттереп. Мин аннары бик авыр шундый ситуациядә калдым. Һәр инде әйтәсе килми, нинди проектлар икән, нинди кеше икән. Алар бөтенсе узды бетте китте. Әмма дә ләкин үзеңне бетереп ташлап кына бит яшәп булмый, үзеңне тартып чыгара кирәк. Беркем дә синең өчен әйдә Раил килә дә, әйдә булышыйм әле, сиңа акча бирим әле дип әйтеп торучы юк. Әгәр дә бөтен бер уйда, фикердә, иң беренче чиратта миңа үземнең уйларны үзгәртергә кирәк иде. Уйларны үзгәртү өчен мин 90 көндә миллионер булган дигән марафонда Белем.руда сез блогларда таба аласыз аны. Мин беренче китапларны күбрәк укый башладым. Шул Брайан Трейсиларны, Шарман ул вакытта юк иде әле, Наполеон Хилл һәм башка шундый китапларны укып, үземнең бераз бизнес өлкәсендә рухымны ныгыттым, белемемне арттырдым һәм инде үземә челлендж куйдым, көн саен берәр бизнесмен белән танышырга дип. 90 көндә йөзләгән шундый бизнес өлкәсендә үз IT компаниясына, үз компаниясе, үз бизнесы булган кешеләр белән танышып чыктым. Бу миңа элемтәләр бирде, клиентлар бирде, заказлар бирде һәм тагын бер тәкъдим, менә Әлфиядә миңа куәтләр,
синең окружение, нинди окружениеда буласың, әйләнә-тирәңдә нинди кешеләр була. Әгәр дә син тузлы кыяр банкасын эләгәсең икән, син дә тузлы кыярга әйләнәсең дигән шикелле. Шуңа күрә иң беренче чиратта үзеңне окружениены үзгәртергә тырышырга кирәк, әйләнә-тирәңне. Менә минем бу әйләнә-тирәмдә үзгәрде һәм инде аларның фикерләве белән минем аваздаш фикерләүләр барлыкка килә башлады. Һәм шул рәвешле мин үземне бик күп кеше таптым. Менә әйтәләр иш, хәтта Google şirkәтләре яки Apple şirkәтләре эшкә алган вакытта кешеләрнең никадәр уңышлары булганын карамыйлар, никадәр уңышсызлыкка төшеп тә шуннан күтәрә алган кешеләрне үзләренә алырга тырышалар дип. Чөнки алар моннан чыгу юлын инде белә дигән сүз. Башкалар әле авырлыкка төшеп карамагачтан, авырлык алдында югалып калырга мөмкиннәр һәм аларның бу ситуациядә үзләрен тотулары билгесез. Һәм мин тагын бер кешене беләм, ул Зимбицкий, Иван Зимбицкийма, шуның курсларын, шуның тренингларын укып, шулай ук офистан китеп 40 яшьләр тирәсендә үз эшен ачты һәм бик уңышлы гына эшләп килә. Бер дә ышанмас идем аның менә шулай офистан китеп үз эшен эшли башлауына. Мин аның белән сөйләшкәннән соң ул әйтә, менә шушы безнең куркулар шул кадәр безне биләп алган, безнең акчадан курку, җаваплылыктан курку. Һәм мин шушы кешене тыңлаганнан соң бер ярты еллап микән уйлап йөрдем дә китәргә булдым дип әйткән иде. Ягъни бер яктан караганда менә бу китапларның файдасы бар һәм ул нәрсәгәдер барыбер этәрәк кебек, име? Китапларның файдасы бар, әгәр дә син бу китапларны укып, аларны үзенең тормышында кулланасың икән, менә Әлфия әйткәнчә инде шулай. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Раил Гатауллин һәм Әлфия Бәдретдинова белән үз-үзеңне камилләштерергә ярдәм итүче китаплар һәм марафоннар турында сөйләшәбез. Әлфия, сезнең берәр китап менә шундай этәргеч бирдеме, берәр нәрсә үзгәртергә, аларның менә файдасын күрдеңме һәм нинди китапларның яки ниндидер марафоннар, тренинглар, коучларның файдасын күрдең? Китапларга килгәндә, ничектер миңа йогынты ясаган, ничектер миңа бик зур тәэсир ясаган китап итеп, мин Колин Типпингның «Радикальное прощение» китабын әйтә алам. Һәм бәлки укыганыгыз бардыр, аның тагын бар «Радикальное самопрощение», «Радикальная любовь», анда «Радикальное прощение» буенча анкеталар тутырасың. Һәм әйтеп киткәнемчә, һәрбер китап ул сиңа үзенә кирәкле вакытта туры килә. Мәсәлән, минем бар, мәсәлән, Казанга кайтам, шундый рус телендә китаплар сатып алам, һәм алар мондай өйлеп яталар. Һәм мин аларны ничектер кайвакыт төсе буенча укый башлыйм, ничектер кайсы беренче килепләгә укый башлыйм, шуның кайсыдыр укылмый торып калам. Һәм һәрбер китап менә сиңа кирәкле вакытта килеп чыга. Мәсәлән, ул минем ярты ел буе ятырга мөмкин, һәм мин аны ниндидер ситуациyaдан соң, мәсәлән, укый башлыйм икән, һәм мин бу ситуацияны анализларга ул китап миңа бик күп ярдәм итә. Колин Типпингның «Радикальное прощение» китабына килгәндә, шундый тормышта ниндидер аңлашылмаган ситуация бар иде, һәм мин һәр көнне иртән торып, менә нигә бу минем белән булай булды икән, ничек менә бу минем тормышыма килеп чыкты, менә миңа нәрсә эшләргә теге. Шулай ук тормыш дәвам итә, барысы да дәвам итә, ничектер эшлисең, аралашасың, барысы да бара. Ләкин нигә бу минем тормышта килеп чыкты дигән сорауга җавап таба алмыйсың. Һәм шушы китапны укып, ул миңа чынлап та бик зур тәэсир ясады. Мин аны 2 көн эчендә укып чыктым һәм минем янымдагы бүтән дуслар, танышларым минем рекомендация буенча, минем киңәш буенча ул китапны укыдылар. Шуңа күрә менә бу китап, һәм гомумән бу китапта гына түгел, башка китапта да без нәрсәкәй тормыш ситуацияларына без бик нык бирелеп китәбез. Без һәр вакыт уйлыйбыз, менә минем белән булай булмаса, менә булай эшләгән булсам икән, ул кеше миңа булай эшләгән булса икән, теге без үзебез бүтән нәрсәне усложняем, авырттырабыз, ничектер башкача кабул итәбез. Чынлыкта ул хәтлем бирелеп китәргә кирәкми, ул барыбер кешенең тормышында нәрсә булганы, синең тормышыңа нәрсә тартылганы, ул кешенең үзенең башыннан гына тора. Тагын бар Вадим Зеландның «Трансерфинг с реальности», ул да бит һәм башка коучлар да алар бик күп әйтәләр. Без үзебез тормышка ул ситуацияларны үзебез ничектер тартабыз. Һәм без аның үзебезнең уебыз белән, үзебезнең фикерләү буенча ничектер үзебезнең тормышыбызга килеп чыга. Ул «Сила подсознания» булсын, шул ук барлык китаплар кешенең уенда нәрсә икән, кеше шул ситуацияны үзенең тормышына тарта.
Әлбәттә, син менә мин теге ул бит анда бәләкәй балага да әйтәләр, ой, балам, барма, йыгыласың, һәм син аңа йыгыласың дип әйткәч, ул, конечно, йыгыла. Теге без һәр көнне бер нәрсәнедер кабатлый башласак, ул әлбәттә безнең башка ниндидер программа буенча кирип кала. Шуңа күрә һәрбер кешенең үзенең оңы белән, үзенең уй-фикерләре белән эшләү һәм Раил әйткәнчә, әлбәттә, тирә юньдәге кеше, сиңа менә синең яныңдагы кешеләр нәрсә сөйли икән, алар да сиңа әлбәттә бик зур йогынты ясый. Һәм син инде, мәсәлән, әле кризис дип бөтен кеше сөйли инде, ә син ул вакытта ничектер нинди шул бизнесменнар белән танышып китеп башласаң, алар менә мин бүген анда 100 мең акча эшләдем бу бизнеста, мин мондай сделка яптым дип, син шундый уңышлы кешеләр белән күбрәк аралаша башласаң, әлбәттә син күбрәк аларга тартыласың. Ә инде син һәр көнне ничектер зарланып, менә продукты юк, акча юк дип андый кешеләр белән бер көймәгә утырсаң, син әлбәттә аларның җырын җырлый башлыйсың. Телевизорда яңалык карап утырсаң. Телевизорда яңалык карап утырсаң, ниндидер интернеттагы менә моны үтергәннәр, моны тегеләй әйткәннәр, моны ябып куйганнар дип, ул негатив информациялар барысы да кешенең башына, уй-фикерләвенә кирип кала. Шуңа күрә ничектер артык менә бу ситуация нигә булай булды дип теге Путинны гаепләп утырырга, Россиядә туганмын икән дип Россияны гаепләп утырырга кирәкми. Ул барысы да һәр кешенең үз кулында һәм ул сиңа менә шундый тормыш шартлары куелган икән, синең үзеңнең бары тик максатың кая барырга телисең һәм син үзең нинди булырга, нәрсә булырга телисең, бары тик үзеңнең кулыңнан да тора. Шушы темага мин бер психолог Самат Хабибуллиннан фикерен белдерүне сораган идем. Һәм аның да фикере Раилныкы белән дә, Әлфиясенеке белән дә аваздаш. Мин сезгә аны тыңлатып китәм, ярармы? Кешегә бәхетле булыр өчен ни кирәк? Гадәттә әйтәләр, акча, йорт, эш, сәламәтлек, гаилә. Бу җаваплар дөрес һәм шул ук вакытта дөрес түгел. Бөтен булар булган кешеләр дә үзен бәхетле санамаска мөмкин. Һәм буларның күбесе булмаган кешеләр үзләрен бик яхшы хис итәргә мөмкин. Бәхет буларның кешедә булуында түгел, кешенең моңа карашында, кешенең вакыйгаларга карашында. Бәхет эзләп кешеләр китаплар укый, хәзерге көндә төрле тренинглар уза, марафоннарда катнаша. Инде менә совет чорында тыелып яшәгән, тыелып үскән кешеләр өчен бу аеруча популяр форматлар, шуңа алар бүгенге көндә бик популяр. Бөтен буларны эшләгәндә кешенең максаты нинди булуы бик мөһим. Әгәр ул максат иттереп тышкы дөньяны үзгәртүне куйса, аның максаты тормышка ашмауы ихтималы бик зур. Әгәр ул максат иттереп дөньяга карашын үзгәртүне куйса, бу очракта максатның тормышка ашуы ихтималы күбрәк. Менә гаилә мөнәсәбәтләр үрнәгендә әйтик, хатын-кыз ире белән канәгатьсез, китаплар укый, тренингларга бара, марафоннарда катнаша. Ләкин максат иттереп, әгәр ул ирен үзгәртүен куйса, ул максатына ирешмәячәк. Әгәр максат иттереп бу ире белән булган мөнәсәбәтләренә карашын үзгәртүен куйса, ул вакытта ул максатына ирешәчәк. Менә үзеңнең карашыңны үзгәртү, кешенең үзенең карашын үзгәртүне күп очракта кеше үзе генә эшләве авыррак. Менә бу белемнәрне тормышка ашыру, үзең аркылы кичерү, ул үзеңә тыштан карауны таләп итә. Һәм менә бу тыштан үзеңә карар өчен бәлки тагын бер кешенең ярдәме кирәк. Кешенең үзенә карау, тыштан карау һәм менә бу вакыйгаларны аңлау, инде менә суфиларда да әйтелгән, суфилар мәсәлән әйткән, Җалалетдин Руми дигән суфи әйткән, менә әгәр синең мөгаллимең булса, син юлны 200 елга тизрәк узасың дигән. Шуңа менә үзеңә тыштан карау ул бик мөһим һәм китаплар уку, тренинглар узу, марафоннарда катнашу, ул менә бу бәхеткә беренче адымнар. Икенче адымнар үзеңә тыштан карау һәм менә бу белемнәрне үзең аркылы үткәрү, аларны кичерү, тормышка ашыру, ул икенче адым. Безнең сорауларга да җавап бирде дигәргә була. Беренчедән, үзеңә генә үзеңне үзгәртү авыр, менә марафоннарда шушы чиратта ярдәм итә. Син үзеңне түгел, бер дулкында энергияле кишле булган шундый кишләр белән һәм инде тренинглар, ул инде наставник, укытучы, мөгаллим дигән сүз. Аларның фикерен тыңлап, син үзеңнең дә фикереңне алыштырасың. Һәм менә әле тагын бер нәрсә өстәп китәсе килә. Бәхетле булу-булмау, акча булды дигән сүз, әле ул бәхетле дигән сүз түгел диде. Күп кенә тренерларда да бар, мен үземнең дә ясаган бар, баланс, шундый круг балансы.
То есть анда сәламәтлектә, финансларда, дусларда, эштә, шәхестә, то есть анда 8-дән алып 16 параметрга кадәр бөтәсен көйләргә була. Һәм кеше бер юнәлештә генә түгел, һәрбер балансын күтәрсә, һәрбер юнәлештә ул вакытта ул дөрес була, ул яхшы була. Менә безнең әле Миллион татар дигән журналны чыгара башладык. Беренче ул квартал саен чыга әдәби марафон кысаларында. Безнең икенче санында без әзерләдек менә шу круг балансы, һәрбер кеше шушы журналда шу әйберне тутырып, үзенең шәхесен 21 көн дәвамында камилләштерә алачак. 21 көн, бер ай, ягъни моны инде алга таба дәвам итеп. 21 көн эчендә кешенең гадәтләре формалаша дип әйтәләр бит инде, ул шундый биологик әйбер. Ләкин кеше барыбер күп очракта элекке тормышына кайта. Ни өчен шулай була икән? Һәр кешенең үзенә күрә энергетик балансы төрлечә. Әгәр дә кеше алдыда, мәсәлән, айына 10,000 эшли торган кеше, бер айдан соң, 21 көннән соң, ай саен миллион акча эшли торган кешегә әйләнүе ул бик шикле. Моның өчен бик нык үзеңне трансформация, бик зур трансформация кирәк. Әмма дә ләкин менә шу миллион айына миллион эшләгән кеше белән бергә хезмәттәшлек итеп, ул 10,000-нән айына 100,000 эшли башлара мөмкин. Кеше ничек булса да барыбер үзгәрә. То есть үзгәрмәйчә бер калмый. Һәрбер менә эффект бабочки дигән әйбер бар, һәрбер талпыну да, һәрбер ниндидер кешенең карашында әйтелгән сүз дә ул кешенең тормышына ниндидер тәэсир ясый. Инде әгәр дә шундай яхшы китаплар булса, укытучылар, мөгаллимнәр булса, ул берничек тә үзгәрми калмый. Һәм бик нык үзгәртә тормышта булган нинди дә булса трагик очраклары, кемнеңдер, мәсәлән, әнисе үлде, әтисе үлде, баласы үлде һәм башкасы, менә шушындай тәэсирләр кешенең тормышын бик нык үзгәртергә мөмкин. Авария гадәттә баласы белән бер нәрсә булды, ниндидер зур зыян күрде, яисә киресенчә нәрсәдер шундай яхшы яңалык булды. Кешегә менә бу тормышта, үз тормышында булган кешенеке, каядыр Америкада бу кешедә булган түгел, яисә анда каядыр Әлфиянеке түгел, минеке түгел, менә нәкъ менә үзенекендә булган ниндидер тормышында үзгәрешләр, то есть вакыйгалар, алар бик нык үзгәртергә мөмкин кешене. Әлфия, синеңчә ничек кеше барыбер бөтен очракта да түгел инде, барыбер элекке тормышына кайта? Җитеп бетмәгән булып чыгамы инде ул аңа бу марафоннар? Чөнки кешенең фикерләве үзгәрми. Мәсәлән, ул ничектер башта шул марафоннарда үзенең бергә шундый дусларына, үзенә аның белән бер юнәлештә фикерләгән кешеләр белән бер элемтәгә керә башлый, һәм аннары соң ул да булса яки ул кешеләр белән аралашуны боза, яки аның фикерләве үзгәрми. Әйтәләр бит, иң беренче чиратта үзеңнең фикерләвеңне үзгәртергә кирәк дип. Мәсәлән, яисә кеше ялкаулана башлый. Ул әлбәттә иртән тора башлый, һәм әлбәттә бүтән аның ничектер мотивациясе югала. Чөнки беләсезме, ничектер ялкауланып, бер урында гына торып, бер нәрсәдә эшләмә, ул кешегә шундый привычный состояние, ничектер яңалыкка, ниндидер яңа эшләр эшләп карарга. Кешедә беренче чиратта курку яши. Мәсәлән, шулай ук минем үземнең танышлар арасында да бик күп кешеләр бар. Алар бер эштә эшлиләр икән, алар анда көндә зарланалар. Менә начальнигым ошамый, менә зарплатам бәләкәй, менә хезмәт хакы ошамый, премия түләмәделәр дип. Ләкин ул эшеннән китеп, яңа эш эшли башларга ул курка. Бәлки тапмасмын, бәлки нәрсәкәйдер булыр дип. Кешедә ниндидер курку хисе ята, ниндидер билгесезлеккә, ниндидер яңалыкка барганда кешедә ничектер ялкаулану һәм курку хисе уяна. Чөнки нәрсә булса да яңа юлга бару, ул риск. Кеше, менә бәлки бөтен нәрсәмне дә югалтырмын икән, булай барысы да яхшы, иртәнге 9-дан офиска йөрим, нигә миңа иртә тора башларга дип, кешедә шундый курку хисе, ниндидер билгесезлектән курку хисе бар. Җавап итеп өстимә дә мөмкин булса, менә ташбака никадәр генә тиз йөгерсә дә, куян белән бергә бер тизлектә йөгерә алмый. Әгәр дә син үзеңне чагыштырасың икән, менә шундый, ул нәфис буйлы, ул һәм башка параметрлар икән, үзеңне кичәге үзең белән чагыштыра кирәк. Син кичәгә караганда үзеңне никадәр яхшырттың. Кайбер кешеләр тырышалар, берничек тә башка кеше кебек миллионер да булмыйлар, башка кеше кебек машинада да йөрмиләр һәм башкасы. Шуңа күрә сиңа үзеңне кичәгә үзең белән чагыштырып камилләшә барасың икән, ул вакытта кеше әкрен-әкренләп үзгәрә. Ул бик кызу ташбакага да әйләнергә мөмкин башкалар белән чагыштырганда.
бары тик менә үзеңне дөрес позицияләмәү һәм үзеңнең үсешеңне күзәтмәү һәм үзеңнең уңышларыңа сөенмәү бу үзеңнең элекке фикереңә кайтара дип уйлыйм. Кайбер чакта шушы китапларны укыйсың, ул ниндидер синдә үсеш иллюзиясы гына барлыкка килергә мөмкин. Менә мин бер нәрсәдә эшләмим түгел бит, менә мин китап укыйм. Ягъни китапны уку гына түгел, андагы әйберләрне ничектер шыңга ашырга тырышу, ул бөтенләй икенче әйбер. Тотып алып эшләргә көч юкмы, ни юкмы, иренүме, ялкаулыкмы, әнә шул әйбердә бар. Әйе, үсеш иллюзиясы бар. Мин бит бер нәрсәдә эшләмим түгел. Менә мин бит китап укыйм. Менә мин Киясакины укыдым, мин фәләнне укыдым. Димәк, бу синең китап түгел дигән сүз. Яисә син аңа өлгермәгәнсең. Бу китапка башкача күзлек белән, башкача энергетик статустан карарга кирәк. Димәк, сиңа икенче китапны укып карарга кирәк. Инглиз телендә дә, мәсәлән, бер авторның буенча сиңа аңлашылмый икән, авыр дип саныйсың икән, шул вакытта икенче методика, икенче автор сиңа инглиз телен өйрәнергә ярдәм итәргә мөмкин. Шулай бизнеста да, әгәр дә синең бер төрле киңәшләр сиңа керми икән, не лезет, мисал өчен әбит, ул вакытта син икенче тренерны, икенче китапны кара. Әгәр дә сиңа аңлашылмый икән, икенчесе инде берсендә аңлашыла икән, син яңадан баскыч югары күтәрелеп, сиңа теге китапларда аңлашыла башлый, укып карыйм әле дип, алар сиңа яңадан күбрәк этәргеч бирәчәкләр алар таба. Шуңа күрә, әгәр дә нинди булса шундый тренинг, видео ошамады, аңлашылмады икән, эзләргә кирәк башкаларын, сиңа аңлашыла торган, һәр кемнең үз дәрәҗәсе. Өстәп тагын шуны әйтәсем килә, теге күп кешеләр менә инглиз телен өйрәнергә кирәк, анда тагын нәрсә эшләргә кирәк. Ул сиңа чынлап та кирәкме дигән сорау туа. Чөнки ул сиңа бәлки ул сиңа ниндидер синең бергә укыган кешеләрең синең башыңа шундый фикерне кирткәндер, бәлки сиңа кирәкмидер. Мәсәлән, мин үземнән чыгып әйтәм, минем тормышымда шундый очраклар булганы бар иде. Менә минем вот фәлән җирдә генә эшлисем килә, вот фәлән компаниядә генә эшлисем килә, һәм ул минем тормышта барып чыкмады, ничектер син депрессиягә биреләсең, һәм башка эшкә кереп син күбрәк уңышка ирешәсең. Шулай ук, мәсәлән, укырга кергәндә дә шулай мөмкин булырга мөмкин. Мәсәлән, студентлар анда фәлән факультетка гына укырга керәбез диләр, ахырдан бәлки башка факультетка укырга кереп, аның тормышы гомумән башкача үзгәреп, ул башка өлкәдә уңышка ирешер. Монда бит аңларга кирәк, бу чынлап та синең максатмы? Бәлки бу сиңа әти-әниең белән бирелгән, бәлки сиңа ничектер дусларың белән, синең ирең белән, хатының белән, бәлки сиңа бу фикерне кемдер йөкләгәндер, бәлки ул синең максатың түгелдер. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Менә бу Әлфия сиңа күбрәк микән? Сәламәтлек марафоннары, сәламәтлек дип менә шартлы рәвештә генә әйтәм, чөнки шул ук ябыгу, анда ничәдер көн, фәлән көн баллы әйбер ашамый тору, шул ук менә Зубареваны әйтәсез, аның да бит инде бик күп каршы булучылар да бараймы докторлар арасында, шулай ук. Онлайн рәвештә табипсыз менә шушы марафоннарны үтү ул сәламәтлеккә киресенчә зыян салмыймы? Яки анда хәзер бик күп бит инде D витаминына анализыңны тапшырып кара, ферритиныңны тикшер, фәләнеңне тикшер. Кеше табибка бармыйча шуларны тикшерә дә, үзе карый да, минем бу түбән икән, һәм мин әйдә әле iHerb-тан берничә витамин алып, берничә бат алып эчә башлыйм. Менә бу әйбергә сезнең мөнәсәбәт. Әлбәттә, сез әйтеп киткән очракта бу синең сәламәтлегеңә зыян килергә дә мөмкин. Гомумән теге ниндидер дарулар эчү башлар алдыннан беренче чиратта ул үзенең табибы белән киңәшләшергә кирәк дип, ул бөтен җирдә дә язылган. Шул ук Зубареваны әйтеп киткәндә, әлбәттә, аның сүгүләре ничектер алар исбатланмаган дип әйтер идем, чөнки ул бирә аның китапларында бик конкрет мисаллар язылган. Ул сезгә тик торганнан гына барып, фәлән витамин эчә башларга дигән киңәшләре юк. Ул күбрәк анализларны аңларга, ничектер витаминнарны, гормоннарны аңларга күбрәк киңәш итә дип әйтер идем. Әлбәттә, интернеттан гына укып, ул беренче чиратта син үзеңнең анализларыңны, үзеңнең анда кан басымыңны, буларны барысын да беренче чиратта тикшереп, шуннан соң гына үзеңнең сәламәтлегеңә ничектер яхшыртырга кирәк дигән китаплар укып, эшли башларга кирәк. Ул китаплардан гына укыдым дигән сүз генә түгел. Ярый, анда син барсың, мин барырмын, әйме башта табибка. Күпчелек барыбер бармый да, ул мәсәлән район больницасына барып терапевттан миңа ферритин тапшырырга бирегез әле кәгазь дип әйтсәң, ул нәрсәгә ул сиңа диячәк?
Беләсезме, беренче чиратта теге кеше үзенең анализларын биреп, аның нормадамы юкмы икәнен аңлый башлау, ул уже многого стоит дип әйтәсем килә. Чөнки әле шул ук витамин D, күпчелек кеше үзенең витамин D нинди нормада икәнен белми дә. Теге син аны тапшырып, син аны биргәнсең икән, димәк синең ничектер уй фикерләрең бар, син аны кайдандыр укыгансыңдыр, син аның турында ниндидер файдалымы юкмы икәнен укып, син аны беләсеңдер дигән сүз дип уйлыйм мин. Теге кеше диктырганнан гына ниндидер дару эчә башлау, ул ничектер яхшы яктан каралмый минемчә. Сәламәтлек өлкәсендәге марафоннарга килгәндә, миңа калса ул теге интернетта иң популяр ул теге 7 көн шикәрсез, баллы ризыкларсыз, 7 көн, 21 көн ничә көн булса да, ул шул иң популяр марафоннарның берсе дип саныйм. Һәм инде кайбер кеше теге итле ризыклардан да, иттән баш тарта, теге ул үзенең организмы өчен үзенә ничектер яхшырагын, файдалырагын табырга тели. Барыбер нинди дә булса баланс кирәктер инде бу очракта да. Гел шикәрсез генә яшәп буламыни, ул бит эпидә дә бар. Әйемендә шулык марафонда ул, мәсәлән, аңлата ул бит шикәрнең источниклары, ул бит әле тортлар гына түгел, аның бит әле тагын башка әйберләре дә бар, шул ук фрукты һәм башкасы. Әлбәттә, монда беренче чиратта аңларга кирәк, синең ул баллы ризыкларга тартылышың нәрсә белән бәйле, теге шул ук витаминнарга барып килгәндә, димәк, синең организмыңа нәрсәдер җитми, һәм син аның җитмәвен шул нәрсә беләндер ашау белән үзеңнең организмыңа кертәсең. Һәм тагын нәрсә күзәткәнем бар. Бик күп кешеләр башта бер марафонны узалар, аннары икенчесенә тотыналар. Ниндидер теләкләрне тормышка ашыру марафоны, ябыгу, сәламәтлек, шикәрсез тору, аннары әле теге акча җыю, финанс марафоннары бар. Көн сайын, атна сайын ул марафон. Ниндидер супер кеше булырга омтылу ахыр чиктә кешене арытып, киресенчә тискәре нәтиҗәләргә китерми микән дип тә уйлап куям кайбер чакта. Бу әлеге дә байга синең уйлар Эльвира. Һәркем үзенчә уйлый. Чынлап та ул марафоннар иң беренче чиратта нәрсәдер этәргеч булырга тиеш. Пустышка марафон кирәкми, кешегә файда китерә торган марафон кирәк. Эльвира, мен бер мисал гына китерим. Мәсәлән, синең балта устасы булырга кирәк дип телисең ди, шулаймы? Сиңа балта устасы, менә балта белән бүрәнәне шулай кайзыйсың, тигезлисең дип син теорияне укып, күпме өйрәтеп тә, сине күпме ишетеп тә, әгәр дә син кулыңа балта тотып эшләмәсәң, син бер өйдә сала алмыйсың. Шуңа күрә бизнеста да, сәламәтлек өлкәсендә дә, башка өлкәдә дә, әгәр дә нинди булса киңәшләр бар икән, аларны үзенең тормышында эшендә файдаланып карарга кирәк. Һәм татар теле өлкәсендә дә менә бу әдәби марафон, шулай ук без әйтәбез, безнең балалар укымыйлар, аңламыйлар, белмиләр, татарча сөйләшмиләр дип, тел байлыгы ул безнең нәкъ менә китап укып ачыла. Шуңа күрә безнең әдәби марафон проектында катнашып, кешеләр инде саф татар телендә аралаша башлыйлар, татар клавиатурасы урнаштыралар. Һәм инде никадәр безнең тел бай икән дип шулай аннары шаккатучылар да бар. Шуңа күрә һәр вакытта да нинди марафонда катнашсагыз да, нинди китап укысагыз да, әгәр дә ул фикерләр аваздаш һәм файдалы дип саныйсыз икән, ул киңәшләрне үзегезнең тормышта файдаланыгыз һәм бар тик шул вакытта гына уңышка, нәтиҗәгә ирешеп була. Марафоннар, китаплар укыбылар, барысы да популярлашып китү, ул әлбәттә беренче чиратта бик нык сөендерә. Ничектер кешенең үсешкә омтылышы бар дигән сүзне аңлата. Һәм тагын да шуны әйтәсем килә, теге менә бөтен кеше дә фәлән марафонны үткән, фәлән кеше язган буенча эшли башлады дип түгел, үзеңә бу тормышта нәрсә кирәк, үз юлыңны таба белергә кирәк. Теге менә бөтен кеше дә фәлән әйбер эшли, мин дә аны эшлим әле дип түгел, менә ни өчен мин моны эшлим әле, бу ни өчен миңа кирәк әле дип. Рәхмәт сезгә шушы сөйләшү өчен, бик файдалы булды дип саныйм. Камиллекнең шиге юк. Шулай да бу камиллеккә таба барганда балансны онытмагыз. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин Эльвира Гарипова булдым. Бүген без үз-үзеңне камилләштерергә ярдәм итүче китаплар, төрле марафоннар турында Раил Гатауллин һәм Әлфия Бәдретдинова белән сөйләштек. Татарча подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның бөтен социаль челтәрләрдәге аккаунтларында, Яндекс.Музыка һәм SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз. Сау булыгыз.